Шәүкәт Ғәлиев җитешмәгән шөрепләр хакында. Кулга шактый акча бирделәр. Зинһар запчас тапшы диделәр. Булыр дидем, кинәт иткереп. Кайтырбыз дим эшне пешереп, шөреп-мөреп кулга төшереп. Базадагы дусны күрдем мин, ресторанга алып кердем мин, майламыйча запчас купмыйла, төшерергә рәис кушты дип, сөйлим әле яхшы дусны дип, кунак итә торгач шатлыктан, шактый гына киткән артыкка. Калганнарын белдем актыктан, калганнарын белдем акыттан. Достым шәбен табар дигәнмен, бүрегемне җиргә бәргәнмен, урамда баш белән йөргәнмен, сирк гөмбәзеннән шуганмын. Машиналар күрсәм куганмын, көпчәкләрен алмак булганмын, кием кибетенә кергәнмен, калган акчаларны биргәнмен, бир хатынга запчас дигәнмен. Аңа бүрек, пальто алганмын да үзем кигәнмен. Заппар гәзите күрмәләп, маймыл читлегенә чүгәләп, без мәңгегә бергә дигәнмен. Аркасыннан аның сөйгәнмен. Көңгөрәнең кулын кысканмын, аюга чис биреп үткәнмен, арысланга аяк типкәнмен. Бигемутны барып үпкәнмен, тәмам онтылмаслык иткәнмен, жираф муенын төнәп киткәнмен. Буларны мин белдем актыктан, рейс кулындагы акыттан. Һәммәсен дә искә төшереп, чыгарды ул мине пешереп. Йөри торгач шактый төшеп калган синең бер шөреп. Монсын инде каян табасы, димәк, тагын эзләп чабасы.